Сәхнәдәш, Айгөл белән бергә. Хәерле кич, дуслар. Яллардан соң эшкә керешүе бераз авырырак. Әмма иҗатта бераз тайм-аут алып торсаң, я төшеп каласың арбадан, я аксата башлый. Бүгенге кунагым моны аңлый гына түгел, бу хакта ул төптән уйланып, бар булган көчен иҗатка юнәлтә торгандыр минемчә, һәм инде кунагыбыз, студиябезнең кунагы, оста биюче, юморист, җырчы Данир Сабиров. Хәерле кич, Данир. Хәерле кич. Айгөл апа, кай вакыт Айгөл дип тәндәшермен инде. Үпкәләмәбез амсы. Һич кенә дә. Кәйфләр ничек? Кәефләр әйбәт. Тик сөйлисез ярты әйбер аңлап калмыйм кай вакыт. Озаграк барып җитәм мин. Шулаймы? Алайса ахырынрак сөйлим. Максус Данир өчен бүген. Юк, инде бусы минем өчен түгел бит. Бусы радио тыңлаучылар өчен. Аларга сөйләгез. Бүген инде Данир өчен махсус ахырынрак сөйлим. Ул безнең якларда шулай тиз сөйләү бар. Тиз сөйләү манерасы. Әтнәдә. Беләсең син әтнәләрне, әйме? Әйе, яхшы беләм. Каян беләсең? Минем якын дус, группадашым Салават абыда җырлап йөргән егет бер курста укыдык, Зөлфәт Фәхретдинов әтнәдән бит инде. Һәм гел кайтырга еш кайта иде инде әтнәгә. Кара, күрше урамга гына кайткансың, күрешергә насыйп булмаган синең белән беренче тапкыр Болгар радиосы студиясында күрештек. Менә бит. Бу гомер шулай инде ул. Югыйсә, заманда әтнәдә әле мин көрәш буенча беренче урында да калган имән студент вакытта. Зур холодильник җиңеп, аны азнакайга алып кайтып, сарыгын шунда әтнәдә генә суйдык инде. Данирның менә шулай акрын талантларын белә башлыйбыз. Данир ул көрәшче. Ничә яшьтән көрәшә башладың син? 5нче класстан көрәшкә йөри башладым да мин, шул 21дә туктадым инде. Әни сәбәп булды? Нәрсә сәбәп булды көрәштән туктарга? Өйләндем дә аннан хатын белән көрәшә башладым. Менә шулай икән бит ул. Тормыш шулай итә, ләкин монда инде көрәшнең алымнары башкачарак, шулай бит, Данир. Тормышта башкачарак. Тормышта икенчерәк, тормышта кыенрак шул. Көрәштә инде аның тактикасын беләсең, тормышта аның нинди суда, нинди бурылышлар алачагын, хатын-кызның холкын кайсы якка барып җибәрәчәген аңлап бетереп булмый. Алдан белеп бетереп булмый. Әле үзем дә аңламыйм кай вакыт. Хатынны гына түгел, шуңа. Үзең белән гармониядә яшәмисең дигән сүзме инде бу? Аңлап җиткермим диюең. Бу Ансыда бар дин. Бар микән шул үзен аңлаган кеше? Мин күпләреннән сорыйм, теге нәрсә теләгәнемне кай вакыт үзем белмим дигәч, күбесе минем дә шулай диләр. Максатларны ничек билгеләргә, үзеңнең нәрсә теләгәнеңне белмәгәч, Данир, алай булгач, ничегрәк була? Белмим, һәм максат куйдым мин яшәргә, эшләргә, алга барырга. Бетте шушыңа таянып барам инде әкренләп. Менә син бит бер әңгәмәңдә шулай дип әйткәнсең, максатлар куйдым, өйләнергә, йорт салырга, балалар үстерергә. Кешегә булган саен җитми. Кешегә никадәр ниндер максатына ирешә, аннан соң тагын дәвам итә, тагын яңа максатлар куя. Инде менә шулай булса, әйбәт инде ул. Булды, туктармын дигән, һаман да дәвам итәм әле дигәнсең бер әңгәмә интервьюда. Һаман да нәрсәдер җитми, әйме? Юк, барырга кирәк. Туктасаң кыен шул. Туктасаң, эшне туктатсаң, вообще бетәсең дигәндәй. Нәрсәдер эшләргә кирәк инде. Шуннан да Данирны мин татар эстрадасында кабатланмас артистым. Чөнки ул менә кемдер тырышып укып та бер эшен башкара алмый. Монда шуның кадәр юнәлеш, гадәттә мин әйтәм, башкарсаң берне башкар, җиренә җиткереп башкар дип. Син менә синең шәхескә килгәндә тел теш тидерерлек түгел бит. Барысы да менә 100% уйланганча барысы да башкарыладыр, һәм инде барысы да камилдер кебек. Син үзең канәгатьме? Һәрбер башкарган эшеңне. Юк, мин үзем белән бер кайчан канәгать булган юк. Балачактан шулай килгәндер инде. Минем балачакта ук теге көрәшкә генә йөрмәдем мин, укуны мәктәптән соң китә идем баянга, музыка мәктәбенә баядан керә идем биюгә, биюдән китә идем көрәшкә. Шулык китте инде минем әлеге эштә дә инде хәзер. Менә бүгенге көндә күңелеңә кайсысы бик якын? Барысы да, чөнки мин менә рәттән мәсәлән 5 җырларга кушалар кай вакыт. Миндә шундый эштә закон дип әйтим инде, ул белмим, менә алай булмаса мин үз тәлинкәмдә үземне хис итмим. Җыр арасында обязательно берәр нинди кызык әйбер әйтеп куярга кирәк.
сөйләргә кирәк. Менә шундый гадәт инде минем, белмим. Без бүген моны сынарбыз, Данир. Менә 5 җыр әзерләп куярга кушкан идем сиңа. Һәрбер Ая. җыр арасында берәр мәзәк хәл сөйләмәсәң, бүген студиядан 10-ны 20-ны җырламыйча кайтып китмисең, шулай булгач. Артык олыга китәм, мин кызыкларны узак сөйлим, шуңа кыска гына кыстырырбыз инде анда, Шулай да шаяртып. Данирның җыр теллелеге турында һәркем белә. Әлбәттә инде менә без әле интервьюга кадәр, тапшыруга кадәр да сөйләшеп утырдык. Була шундый кешеләр, һәрбер сүзендә ниндидер бер мәзәк. Аның тормышы үзе бер мәзәк дигән кешеләр була. Синең тормышың менә, гомумән, мин карыйм сиңа, син бик җитди кеше. Сөйләшүең дә җитди. Син төптән уйлап сөйләшәсең. Тормышта да җиттимесең? Әллә барыбер күбрәк җиңелчә карарга, күбрәк мәзәк белән яшәргә тырышасыңмы? Үзем гаиләдә нигәдер җитди мин, кеше алдында җитди булып кылана алмыйм инде, белмим нәрсәгә. Шулайдыр, кеше алдында мин инде уйный башлыйм. Шаярта башлыйм шулай, кай вакыт менә иптәшемә дә Миләүшәгә җитдилек җитми. Ул кай вакыт әйтә, менә җитди дип мин сине яратам дип әйтәм, мин сине яратам. Юк, син опять уйнап әйттең диде, ха. Үзем буталып беттем инде, кайда уйныйм, кайда җитди. Җитди булып кылана алмыйм кеше янында дидең. Димәк, җитди булу ул синең эчке халәтең түгел, синең холкың түгел, ә син кыланасың гына җитди булып. Әчен барлыкта табигатым белән син мәзәк кеше. Бәлки шулайдыр. Бәйләнмәле диген әле. Ай. Бота бетердең булай да бутаган башны. Бүген безнең студиябездә, әлбәттә, без студиябезне шулай итеп көйләп куйдык, тере тавышка, җанлы концерт. Данир бүген үзе генә килмәде. Килгән төркем белән таныштырыйк әле, мөмкин булса. Әйе. Таныштырып китәбез. Иң танылган музыкант инде минем төркемнең дип әйтегене, чөнки ул два в одном. Беренчедән минем хатын, икенчедән минем хатынның мужигы. Икебезгә бүлеп йөрибез шуны. Ничек буласың бу? Үзең кебек бутыйм сине дә. Мин өчен ахырына чыга алмыйм андый нәселләсәбәләрдә. Минем хатын кебек инде миңа нәрсәдер алып килергә кирәк булса, бер эшкә барырга кирәк булса, нәрсәдер эшләргә кирәк булса, ансыз бер әйбер эшли алмыйм мин. Контроль бу синең. Бу әйе, җыя тота, менә ул берәр җиргә үземне генә чыгыш ясарга чакырсалар да, мин ансыз бармыйм. Чөнки ансыз барсам, я икенче музыканы куялар, я тагын берәр нәрсә килеп чыга, менә шундый ни. Миләүшәнең дә шулай юк. Миләүшәнең тоже ни. Минем друг, аның подружкасы инде. Гаилә әгъзасы була инде. Бу гаилә әгъзасы, әйе. Кем соң бу? Үзе әйтсен. Исемен әйт инде. Әйт инде, мөмкин булса. Роберт Халилов. Роберт Халилов. Күрше районнан безнең Азнакай. Мин Азнакайдан, ул Туймазы җегете. Ну, без таныштык Казанда, студент вакытта. Хәзер инде без аның белән, менә мин 2004 елда укырга кирдем. Ялгышмасам, 1 елдан соң 2005 туйлар алып бара башлаган идем. Менә шуннан бирле хатымнан да күбрәк беләм мин бу хатымны, бу җегетне. Аңлашылды, Роберт, синең белән барысы да аңлашылды. Саксофонда. Саксофонда Динар Арысланов безнең белән Динар эшли 4нче программа, 3нче программа түгел, 4нче программадан эшли башлады инде. Ул ничәнче еллар була микән? 2015. 3 ел элек, 2015 елдан бирле Динар Арысланов. Математика белән яхшы синең, ха? Юк, бу чиракта әйбәт кенә әйттем, математика лаек түгел кай вакыт. Вот, уста музыкант, шаярта белә, бик кызык җегет инде. Аннан инде бу җегет инде эстрадабызда иң уста тавыш операторларының берсе, чөнки менә күп артистлар инде аны үзенә алмакчылар була, но Аллага шөкер, безнең менә шундый күпер дуслык күпере төзелде, шулай студент елларыннан ук алар инде энергетика буенча иптәшем Миләүшә белән дә үзләренең серләре бар инде, миңа әйтмичә кай вакыт теге без талашып китсәк, Миләүшә безне нигә бастыра дигәндә инде кирәк урынга һәрберебезне шулай якын дустым, җан дустым Серейн Хасанов. Аның турында әйтергә дә кирәк түгелдер инде. Аны беләләр. Инде студиябызга җырчы килгәч, җырласын дим, биюче килгәч, биисен дим. Әйтә, җырлап бия әле Данир бердә булмаса. Йөрмим әле кызлар белән дигән. Киттек.
автоматически кул шабыгы диясе килә. Прямой эфирдабыз. Йөрмим әле кызлар белән, йөрсәң алласы була. Әгәр алсаң газап чигер, тормыш курасы була. Егетләр нишләргә, кызлар керә төшләргә, хисләремнән шаным тулый ничек итеп түзләргә. Егетләр нишләргә, кызлар керә төшләргә, хисләремнән шаным тулый ничек итеп түзләргә. Хатыны булса, бала була, шаугыр килер бар дөнья. Бәйсезлек бит юкка чыга, сәламәтлеккә зыян. Егетләр нишләргә, кызлар керә төшләргә, хисләремнән шаным тулый ничек итеп түзләргә. Егетләр нишләргә, кызлар керә төшләргә, хисләремнән шаным тулый ничек итеп түзләргә. Кызлар керә төшләргә. Кирәк күтәргә. Yıllar uzar, şulay duslар, buydaqlik barda güler. Siz әйтегез, әлі миңа, алармы мине мәшүләр. Егетләр нишләргә, кызлар керә төшләргә, хисләремнән шаным тулый ничек итеп түзләргә. Егетләр нишләргә, кызлар керә төшләргә, хисләремнән шаным тулый. Рәхәт утырабыз. Инде кемдер тырышып укый, кемдер бер генә эшне дә башкара алмый, кемдер мең дөньясын кулачлый дидек. Менә шундыйларның берсе Данир Сабиров. Азнакайда туган, музыка мәктәбендә баян классында укыган, Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать академиясендә татар эстрадасы актеры белгечлеген алган. Тагын белемнәрең юкмы? Олай-булай дипломнарың әйтелми калган. Юк, бөтен булган шушы бер. Исем регалияларың. Мәктәпне 11 класс тәмамладым инде. Садикка йөрдем. Тагын нәрсә? Татарстанның халык артисты булырга хыялланам. Алла бирсә, Алла бирсә. Бер вакыт Союзхан кыйрыгында алып килгән иде Данир быелгы концерт сезонын әзерләми икән, концерт сезоны белән чыкмый икән дип. Бу Союзхан дөрес мәгълүмат җиткергәнме? Миңа Данир булдымы шундый хәл һәм былтыр бик соң мин чыкмам дигән идем бәлки. Әллә күсене булды ул, әллә теге нәрсә дип әйтә. Депрессия булдымы әллә? Депрессия кебек әйбер булды инде. Бик каты булды минем көчкә менә. Ул теге сәхнәдә эшләгәндә күренми ул бәлкем теге эшләп чыгу авыр булды. Авыр булды. Елга якын сузылды ул минем. Менә әле май азагында гына до конца окончательно бетеп, үземнең халәткә кайттым буга инде. Тукта, шул халәтеңдә концерт программасы эшләргә туры килде. Шул сезонны син менә шул халәттә үткәрдең, әйме? Эшләп чыктым шулай. Бик кайгырдылар иде якыннар, әти-әниләр бигрәк тә инде борчылдылар. Бу бит инде психологик яктан бик авыр, чөнки син бит чыгып, ниндидер шигырь генә сөйләп керү, яисә шигырь генә җырлап керү, фонограммага шигырь генә җырлап керү түгел. Син бит халыкның күңелен күрәсен, һәм әйтергә кирәк, син бит әле шаяртырга да тиеш. Үзеңнең күңелеңдә ниндидер шаяру орлыклары, чаткылары булмагач, ничек кешегә шул энергияне биреп була? Данир, кызык.
Эш, нишләтәсең инде? Настроениең бармы, юкмы? Чыгып. Мин беләсеңме нәрсә дип әйтер идем бу очракта? Бу очракта мин әйтер идем Данирның профессионаллыгы дип. Чөнки профессионал булмаган кеше, ул менә минем тешем сызлый әле, я башым авырта әле дип, я берәр сәбәп, сылтау табып, я теге әйткәнебезчә академический алып диләр, әйеме? Урысчалатып әйткәндә, шулай итеп чыкмый калырга мөмкин булыр иде. Афәрин, мин монда бары тик афәрин генә дип әйтәм. Шалтырата тыңлаучыбыз, оралашып алыйк әле. Исәнмесез, хәерле кич. Сез барлык балалар радиосында эшләүче Айгөл Данир, бу сезне хәерле кичләр теләп, югарысыннан майлап багыш шалтырата. Иң беренче чиратта Данирга шуны әйтәсем килә. Данир, бик зур рәхмәт инде сиңа. Улым дисәм дә жары минем улым белән бер яшь. Мине бит туган көн белән котларың син, улым сораган булганда инде бик зур рәхмәт, бик куанычлы булды инде. Бөтен кешегә күрсәтеп чыктым. Даже урыс милләтендәге кешеләр дә белә сине, Данир. Бик жаратабыз сине. Матур җырлыйсың, шаярасың, биисең. Ходаем алдагы көннәрендә Татарстан Республикасының легендасы булырга язсын. Исәнлек, саулык, сәламәтлек телибез. Бик жаратабыз сине, Данир. Исән бул. Күз тия күрмәсен, буласкы тагып җыр. Сез инде, әлбәттә, хәерде авызда торыгыз, эшкереп торырга кирәк. Менә шундый чараларга таянасыңмы, Данир? Ышанасыңмы? Ышанам инде, мин бик кыен булса да, андый вакытта бит әле башка бер әйбер кирмәй. Өйрәнәсең, үзем түзем кеше дә түгел мин диярлек. Менә мин берәр шигырьне ятлаганда да тәк кенә утырып, ятлап утыра алмыйм. Мин җырый башлыйм. Монда, тегендә ятлаганны оныта торган гадәттә бар инде, 1000 җырлаган җырны обязательно онытасың, ул кирәк урында. Вот, сорауында оныттым мин уже инде. Ырым-шырымнарга ышанасыңмы дип соравым иде. Төрле вакыт була инде. Онытасың икән шул. Төрле вакыт була. Ну, ышанам да кай вакыт. Ну, менә нәрсә әйтәсем килгән, шушындый хәлләрдән соң мин менә күп кенә дугаларны өйрәндем инде барыбер. Менә шулай кирәк дигәч, атыйда дуга партиясын беләм инде ничек эшләргә. Данир шатландыр инде безне, әйтә бер. Булмаса бер матур чырың белән. Так, орага нәрсә безнең плану? Бу җыр дуслар. Менә бу Айгөл шуны әйтергә кирәк әле. Мин неопределенный, менә татарча сүзен таба алмыйм. Җырга бик авыр сайлыйм инде. Була ул кай вакыт җыр менә шалт ишеттем ошый инде. Кайбер җырларны менә лучше әйтәм, элеккеге күңелемдә калган җырны җырларга дип инде. Менә хәзер җырлаячак җыр бу чын булган хәл. Менә инде концертларымда да әйткәнем бар. Гомумән Салават абый минем өчен кумир иде инде балачакта, бик яраттым, әлдә яратам аның җырларын дигәндәй. Әни белән килдек концертка Азнакайга. Азнакайда инде шыгырым тулы тамашачы, алма төшәр урында юк. Урын җитмәгәч, әни белән без баскычка утырган идек. Салават абый нидер җитмәде дигән җырын җырлаган иде. Менә шушы җыр күңелемә кирип калды. Шушы җырны җырлар алдыннан булай дигән Салават абый. Мәгать кешегә гомер бу нидер җитмәй бит. Кемгәдер акча җитмәй. Кемгәдер власть җитмәй. Әни белән мине күреп алды. Менә буларга урын җитмәй ди. Менә шуннан әллә шулай миңа игътибар ясаңа шушы җырны яратып калдым инде мин. Ошады һәм шушы җырны мин Салават абыйдан рөхсәт сорап, башкарсам буламы дигәч, ризалык бирде. Киттек, нидер җитмәде. Biz ikkiga bo'lingan, qolganimiz yazmishini ikki yoqda. Esingga tusharmi, nishiklar tuzarsiz, shu qadar üzülüp sog'ingan shoqda. Sen qolgan yoqlarda ko'klarning zangari, damlarning nurlisi dunyoning yami. Men qolgan yoqlarda ufqning shiklari, baxtli bo'lirga nidir yetmadi.
Яшисің жырымда, шулық түс, шулық буй, шулық сынықама. Маңғайыңда сырлар, шәшіңде ақ юллар, аманыдан ішлімсің сені сағына. Сен қалған яқларда, көкілерінің зәңгәр, таңдарының нұрылысы, дүнияның емі. Мен қалған яқларда, ұфықның шекілер, бәқітлі бұлырға нейдір жетмәді. Керекми қауышу күндәсі, сен инеді бек көпеден кімдір иркәсі. Біреулер бәқітлі, біреулер бәқітсіз, бұй азымышын ішлемісің не хәл итәсіз. Сен қалған яқларда, көкілерінің зәңгәр, таңдарының нұрылысы, дүнияның емі. Мен қалған яқларда, ұфықның шекілер, бәқітлі бұлырға лидер жетмәді. Сен қалған яқларда, көкілерінің зәңгәр, таңдарының нұрылысы, дүнияның емі. Мен қалған яқларда, ұфықның шекілер, бәқітлі бұлырға лидер жетмәді. Бәқітлі бұлырға лидер жетмәді. Бәқітлі бұлырға лидер жетмәді. Студиябызның қонағы Данир Сабиров, һәм инде без тапшырыбызны алга таба дәвам иттерәбез. Данир, кеше тулайым бәхетлемен дип әйтер өчен бу тормышта нәрсәләр кирәк икән? Ничек уйлыйсың? Менә мин бик еш уйлыйм бу хакта. Нәрсә кирәк бу адам баласына тормышта? Эй, үзе белгән булсам, кемгә Юк. нәрсә кирәктер инде? Белмим нәрсә. Аны әйтеп булмый инде. Кемгә Күп акча кирәк, кемгәдер гаилә кирәк, кемгәдер акча таш түгел, пулат кирәк. акча Нәрсә ул акча? Акча ул акчасыз да кыен инде ул булмаса. Ансы да бар. Ну, акчада гына бәхет түгел инде. Ну бар инде теге әйтәләр, теге күңел чөнкелегенә бирелсәң дә теге трамвайда җылаганчы Мерседеста җылап утырган әйбәтрәк инде дип. Шундан да шулай. Инде бераз шаярта башладым, комедия юмор турында сөйләшәгәле. Юморга килгәндә, әлбәттә, син менә күрсәтәсең, пародиялар күрсәтәсең, үпкәләүчеләр бардыр. Шулай да менә шул син күрсәткән пародияларны карап, кемдер бәлки үзенең кимчелекләрен дә төзәтә торганнардыр. Рәхмәт әйтүчеләр бармы араларында, җырчылар, артистлар арасында? Рәхмәт әйтүчеләр. Ну, бар үпкәләп, менә юморны аңлый торган артистлар да бар. Бар алар, ул бар. Ну, аңламаганнардан иң кызыгы Рәшит абый белән кыенрак иде бар. Менә олы кешеләр белән, өлкән кешеләр белән авыррак. Хәмдүн апа бер үпкә белдергән иде, анда ничектер безнең араны көйләп тигезләп җибәрде Салават абый. Булды андый хәлләр, әйме? Хәмдүн апаның да бераз үпкәләгән вакыты булды. Аннан гафу үтендем инде бик урыныш мактабысын Хани апада әзрәк. Булга алаган үпкәләү үзе әйтмәде ул әйтүен, аннан җиткерделәр инде. Вот, үпкәләгән дип. Белмим, аннан соң ул шырактан соң Хани апа белән күрештек, алай теге бик яхшы күрешеп сөйләштек, анда алай сер бирмәде әйе. Юмор дип әйтәбез, менә мәзәк, шигырьләр дибез, юмор дибез, пародия дибез, әйме? Ул бит бик зур хезмәт. Карап торганда гына рәхәт көләсең, күңелеңне бушатасың, инде энергия аласың. Аның артында, әйтик, мәсәлән, синең чыгышларында Данирның никадәр хезмәте ята. Бүгенге көндә бит юмор язучыларда, сценографларда
югалар. Юк. Алар сиңа берсе дә язып бирмиләр. Монда инде үзеңнең көчең койлардан табасың, койлардан эзләнәсең. Гомумән ничек туа ул? Миңа шунысы да кызык әле менә. Юмор әле нәрсәсе белән кыен. Минем очракта бит әле менә төрле буын тамашачысы килә концертларга. Аның теге яшьләргә дә кызык булуын телисең бит инде. Өлкәннәр дә аңларга тиеш. Кайвакыт бала шундый менә яшьләр кирәк юмор дип әйтим инде. Заманчарак дип инде. Өлкәннәр аңлап бетермәскә мөмкин. Анда бөтен өстенә игътибар итсәң, вообще эшләмәскә кирәк. Анда сәбәп табачаклар обязательно инде. Булай ясаганда үзеннән үзе килә инде ул. Яисә юмор карыйсың, каяндыр КВН карыйм инде мин. Бер җирдән канатланып китәсең, анда кызык идея аласың, мәсәлән. Моннан тегеннән ләктереп, үзеңнекен китереп чыгарасың инде. Үзеннән үзе килеп туа ул. Яисә тормышта булган вакыйгада мин булам, менә миңа җитте генә әле Салават абыйның әнисендә кунакта булу. Анда мин күзәтеп тордым аларның менә Салават абыйның энекәше белән әнисе ничек аралашканнарын шалт ләктереп алам. Айдар абый белән сөйләшә, мәсәлән, Галимов белән. Ул кызык әйтәм дип әйтми, үзе менә шулай үзеннән үзе килеп чыга дигән. Диясем килә инде. Шулай ук миңа юмор ягыннан хәзер инде язарга ярдәм итә Сирин исемле дустым Чаллыдан инде. Аның белән берлектә икәү, ул миңа өйгә килеп, утырып язабыз инде. Димәк, ярдәмчеләрең бар инде хәзер. Бар, апа, әни кайвакыт яисә берәр кызык бәзәкләрне сохранять итеп WhatsApp'тан җибәрә инде. Аннан тегеннән нәрсәдер концертта туа. Менә яңа идеяләр. Әйтик, соңгы вакытта Марат Мухин белән сезнең эшләгән бу мультфильм форматында ничек дип атарга да белмим. Аталы үзең әйт әле, ничек атала ул? Мультфильмны тавышландыру сезнең күзлектән. Менә анысы да бит аның үзенә күрә бер мәзәк, анысы да кызык. Ул бит менә русның тәрҗемәсе татарчага ул үзеннән үзе кызык китереп чыгара. Каян килеп туды? Рөстәм абый Сәрваров диск бирде миңа. Менә ди балаларын карар, татарчага өйрәнерләр, татарча ниләрне карады ял. Мультфильмнар карады. И шушы Винни-Пухны карый башладым да мин. Анда югыйсә ул моментны кермәде инде анда. Теге ишәккә бит шортлаган шарны бүләк итәләр бит инде теге. Ишәк утыра инде теге. Синең шарың минем нигә шүлмәккә кермәс дип инде. Ана питашак шортларын шалгаш. Кара әле керәде, чыга, керәде, чыга. Шушы моментта шады да миңа. Шуннан көлеп менә үзеннән үзе килеп чыкты. Шундый номер. Ул аны бит алдан белмисең дә нәрсә буласы. Без студияга киләбез дә Марат белән. Уябыз да нәрсә уяна, нәрсә үзеннән үзе килеп чыга, шалт яздырабыз инде. Чыганаклар шулай да кайдан алына? Кайдан да кемнән дә булса урлаганың бармы? Әйбәт икән бу, менә моны шулай ук инде үзебездә. Моны кая урыслардан мәсәлән әйтегәме? Ул безгә килеп карамый бит инде. Бәлки Данир Сабировны күрмәстә, син рәхәтләнеп иҗат итәм дип сөйләп Юк, идеясын менә туры урламыйм менә андагы сыман инде. Идеясын күреп, ул бит һәрбер әйбер каяндыр алына, бөтен гел велосипед обратно не придумаешь, диләр бит инде, шуның кебек инде. Яңадан эзләп табып төзеп булмый, билгеле. Вот. Менә шулай үзебезнең эстрадага туры китереп шулай эшлибез инде. Тавышландыру турында сөйләдек, мультфильмнарны тавышландыру турында. Ул ничектер минем концертларның фишкасы булып китте инде. Бик кызык ул, һәм ул татар эстрадасында әле яңа күренеш дип әйтер идем, чөнки моңарча әле андый форматның булганы юк иде. Халык та яратты бугай. Аллага шөкер, әлегә күрсәткән әйберләр бара. Аман халык дигәннән әйдә, халык турында сөйләшәгәле. Әйтең, менә өлкәннәр дә килә, яшьләр дә килә. Синең тамашачың ул кем? Яшьләрме, өлкәннәрме? Инде син җавап та бирдең кебек, шулай да. Менә син инде аудиториягә эшлисең. Күбрәк, минемчә күбрәк менә 30дан 50-гә 30-50 основной аудитория дип әйтим инде. Ну, яшьләр утырганда залга караганда, ну концерттардан яшь кызлар да килгәли, карточкалар төшергә. Шуңа, ну, основной аудитория ул 30-50 тирәсе. Менә хәзер әйме күз алдына китер. Туң тулы зал, туп тулы зал.
һәм барысы да тыңлыйлар, карыйлар сине. Һәм анда бар Америкада, Австралиядә, анда бар Самарасыда, анда бар Актанышта. Чөнки Болгар радиосын бөтен җирдә тыңлыйлар һәм карыйлар әлеге минутта. Әйдә, тулы залга эшлибез, матур итеп җырлыйк әле бер Данир. Нинди җырыңны җырлыйсың? Рәхмәт. Нәрсә куялар инде? Әйдә, Сирень. Iqlima ketdi bizning. Basirga. Sen menim yog'imga qaramıysan da, sen menim to'g'rida o'ylamaysan da. Qarama, o'ylama, indashma qilma, sengina menim o'yimda. Qarama, o'ylama, indashma qilma, sengina menim o'yimda. Yuragim shilinib ketdi, yilmayib qarasam o'zimga. Qarama, o'ylama, indashma qilma, sengina menim o'yimda. Yuragim shilinib ketdi, yilmayib qarasam o'zimga. Qarama, o'ylama, indashma qilma, sengina menim o'yimda. Su bulup gider yaz günü yüreknin kılların şirdir. Nikeden zarınıp gel benim yanıma, güzelim sen beni bekleme. Nikeden zarınıp gel benim yanıma, güzelim sen beni bekleme. Yüreğim şılınıp gider, yılmayıp qarasam üzüme. Qarama, oylama, indashma qilma, sengina benim o'yimda. Yüreğim şılınıp gider, yılmayıp qarasam üzüme. Qarama, o'ylama, indashma qilma, sengina menim o'yimda. Dinar sen menim yog'imga qaramaysan da, sen meni to'g'rida o'ylamaysan da. Qarama, o'ylama, indashma qilma, sengina menim o'yimda. Qarama, o'ylama, indashma qilma, sengina menim o'yimda. Yuragim shilinib ketdi, yilmayib qarasam o'zimga. Qarama, o'ylama, indashma qilma, sengina menim o'yimda. Yuragim shilinib ketdi, yilmayib qarasam o'zimga. Qarama, o'ylama, indashma qilma, sengina menim o'yimda. Yuragim shilinib ketdi, yilmayib qarasam o'zimga. Qarama, o'ylama, indashma sen oyim. Yuragim shilinib ketdi, yilmayib qarasam o'zimga. Qarama, o'ylama, indashma qilma, sengina menim o'yimda. O'ylama, indashma qilma, sengina menim o'yimda. Agarda qarasang, indashma qilma, bari bu tra xotin Milovsha. Минем Ширатага сорауым, менә син инде танылган артист. Синең хәзер үз бейеклегең бар, син үз югарылыгыңны алдың, синең үз тамашачың, үз урының бар. Шулай да менә шушы тамашачыны саклап калыр өчен һәм менә шушы күтәрелгән дәрәҗәдән тагын да күтәрелгән дәрәҗәне югалтмас өчен артист нишләргә кирәк? Ничек уйлыйсың? Нишләргә тиеш артист? Эшләргә кирәк. Үз өстеңдә инанса, әлбәттә. Һәм үзең булып калырга кирәк. Менә мин шуны аңладым. Ул абыйның киңәштән, Салават абыйның да менә шушы үзең тапкан стиль бер җиргә тайпылма, ничек бар, менә шушы юлны дәвам ит диде. Һәм мин үзем дә шулай уйлыйм. Ничек менә шулай барырга инде. Әлбәттә инде һәм яңалык, юмор яңа, җыр яңа. Мин әйтер идем шулай, гел эзләнүдә булырга тиеш артист. Һәм тамашачыларга килгәндә, тамашачылар шул кадәр алар төрле,
Алар шул кадәр үзенчәлекле. Бик үзенчәлекле. Әллә нинди персонажлар ләгәйне кайбаган. Менә шул персонажлар сиңа бит инде ул җиңү сиңа азык бит инде менә ул персонажлар белән аралашу. Халык арасында син нинди гадиме? Халык арасына чыгасыңмы? Чыгам, ну төрле вакыт була. Чөнки безнең халыкта ул бездә шулай инде ул, белмим, менә урысларның концертына Ничек барасың, ул? фотография төшәсең килсә концерттан соң, ул ул гомумән алардан да әйбер юк. Ул теге танышлар буенча гына менә Максим Галкин белән инде мин төштем инде теге андагы охранник җигет пирамидада мине танып алып кирип шушлай. Бездә инде ул, белмим, теге ну булгалаганы бар минем менә кайвак чыкмаган да бар. Ну ордым, булмый хәл юк. Чөнки фотографировать итәргә чыккан вакытта да алар күп һәм тарткалый башлар. Әле монда, әле тегендә, анда чыдарга кирәк ул нигә? Ул бит менә 2 сәгать ярым концертына бирәсең әле күпме тирләп дип. Аннан соң фотографировать үзе берәр сәгатькә сузыла ала. Һәм анда да әле инде генә басасың, ай килеп чыкмады. Әйдә яңа баштан, әйдә булай тигәле, әйдә тегеләй тигәле. Кай вакыт булай инде, мин шулай отказывать итә алмыйм. Трам инде. Арыйсың инде. Ну, кая барасың эшең шул булгач дигәч. Әле Сиринның Сабан туенда чыкканда басуда Пенәгәрдә баттык, яңгыр бик каты яуды. Ашыгабыз, филармониядә чыгыш ясарга кирәк. Монда бер мала китереп ачты автобусны. Әйдә каршы кичигә әле. Брат ашыгам. Ашыкма, без тиз генә әйдә. Давай. Ябып тизрәк таярга туры килде Андый инде. персонаж күрдек без ул персонажны Инстаграмнан. Монда сүз чыкты Максим Галкин турында. Үзең башладың бу сүзне, мин тартып алмадым һәм инде кызыңа атапта монда сорау язып җибәргән бер тыңлаучыбыз, әгәр дә ачуланмасаң, шәхси темага кагыла дип. Кызыгызны ник шул кадәр азаплыйсыз дип язган. Нигә шул кадәр биетәсез, нигә азаплыйсыз? Менә шундый сүзләр язылган иде, юкка чыккан, югалтым. Менә моңа нәрсә диерсең? Азаплыйсыз дип һөнәре булырга тиеш баланың һәм таланты булгач эшләсен дибез инде теге. Бар, әле менә бүген аның бер нәрсә булма, иртән укытучы килеп укыды. Көне буе Дания белән менә кая куерга белмичә йөриләр безләрен. Әтәйдә булай тигән, әтәйдә булай тигән. Шөгыль таба алмыйлар. Шөгыль таба алмыйлар инде. Нәрсә беләндер менә шөгыльләнсә, димәк теге азаплау дип санамыйм инде миннән. Ул барыбер киләчәктә теге урамда йөрү түгел бит инде. Спорт, ул тәрбияли кешене. Үзем дә спорт юлыннан үткән кеше буларак, безнең шулай инде. Ул шөгыльләнсен бала. Һәм менә бу Россия каналларының берсенә килеп эләгү. Шул хакта да сорыйс идем, Максим Галкин турында сүз чыкканнан соң шуны да сорыйс идем. Мин менә бу очракта гел афәрин дип утырдым, чөнки татарча сәламләвегез беренчедән бу безнең милләтне шулай хөрмәтләп, шулай матур итеп каршы алуыгыз, анда килгәч шулай горурланып, авыз тутырып татарча менә шулай матур итеп эндәшүгез, безнең милләтебезнең бер баласы һәм инде бу безнең милләтебезнең киләчәге өчен битараф кеше түгел икәнлеген күрсәтүегез иде һәм кызыңның менә шушы каналга эләгеп татар кызының менә шундый дәрәҗәләргә ирешә алуында күрсәтү әтияне өчен дә һәм бала өчен дә бу зур горурлык. Безне чакырдылар кастингка. Кастингка инде үзебезнең расходлар белән киттек кастингка, түләп билетлар алып дигәндәй, бик күп бала иде. Анда әтияниләрен дә кертмиләр, беркемне дә бүлмәгә кереп, һәрбер бала берәм-берәм кереп карыйлар да бер нәрсә әйтмәделәр, бөтенесен дә кайтарып җибәрделәр. Андый-мондый 2 көндә шалтыратабыз кирәк булса дип. 2 көннән соң шалтыраттылар. Мәрьям кастингны үтте. Шушы вакытта киләсез тапшыруга килдек 3 көн алдан. Ну, беренче канал инде юл расходларын, кунакхана, ашау бөтен әйбер капладылар, костюмга кадәр алар тәкъдим итәләр. Но безнең костюм, үзебезнең костюмны шаттылар алар. Анда менә чыгаручы җегетләр чыгарды бит инде. Ул инде беренче канал тәкъдим иткән җегетләр. Һәм алдан ук балаларны алдан психолог әзерлек һәм бөтен әйбер экспромтын бара инде. Менә Максим Галкин белән сөйләшүләр дә ул сценарий буенча түгел. Анда инде Галкин үзе һәрбер баланы сөйләштереп, талант инде. Менә шулай тапшыруга барып кайттык. Данир йөрәгеңә ингән мәхәббәтне теләп кабул итүчебез халык. Аллаһ үзе бирсен тагын да сезнең илә безгә дип язып җибәргән Илнур Каримов үзенең менә шушы теләкләрен җиткергән. Зур рәхмәт, Илнур.
Балалар ул безнең киләчәгебез. Әлбәттә, бар көчебезне, бар булмышыбызны, бөтен булган көчебезне шул балаларга бирәбез. Әгәр дә ки икенче кызыңда да менә син биюче булырга, кем әле исеме? Даниягә дә син инде биюченең беренче дәресләрен өйрәткәнеңне дә, беренче дәрескә барганыңны да күрсәттең. Социаль челтәрләрдән әлбәттә күреп барабыз. Үзенең теләге бармы? Әллә һаман да шул әтияни үзе амбицияларын тормышка ашырга теләүме монда? Менә ничек дип әйтим, 4 яшьлек бала ул башта бер 2 тапкыр барып кайта да, аннан бармыйм ди. Әйе. Соң аны хәзер гомер буе сикереп була, монда бармыйм, тегендә бармыйм, фәлән итмим, төгән итмим дип, аннан соң инде башта барам ди, бер атна йөргәннән соң бармыйм дия башлый. Ну килеп чыкты. Мин икенче кызны биеп китәр дип уйламаган идем. Ну, ней. Дәрескә бармыйм ди. Ну, концертта быел бийде бит. Эй, ул видеосын көн сайын карый обязательно. Әмма сәләте бар. Сәләте, ну, тора-бара күренер әле. Яхшы бийде инде, миңа ошады. Мин үзем көтмәгән иманнан. Мин дә әнисенә каршы идем. Йөртмә инде биюгә мәйтәм. Миңа шыгышы ошады. Менә мин синең сөйләвеңне тыңлап утырам да, беләсеңме, кеше үзенә максат куя. Менә шулай эшләргә кирәк, менә шушыны җиренә җиткереп башкарырга дип. Һәм син балаларыңда да менә шушы холыкны, менә шушы максатка ирешү тәрбиялисең икән. Шунысы сизелә. Шулкадәр шаккаткач, мин синең һәрбер сөйләгән сүзеңне сеңдереп утырам. Афәрин, яшь кенә булуына да карамастан. Монда инде синең иҗатка мәхәббәтең шулкадәр аермачык күренә, шулкадәр ярылып ята. Шулай да менә танылырга теләү максаты яшь вакытта була инде ул һәр кешедә билгеле. Инде менә Салават Зәкич белән хозурлануыңны белдердең, аның мәктәбен һәм аны кумирың итеп күрүеңне әйттең. Ансы вообще хыял бешеный инде. Ул хыялда тормышка ашкан бит, максатыңа ирешкәнсең. Кулын тотарга да хыяллана. Хыял яны консультация, мәктәптә хыялланып утырайым әле. Менә контрольный мәсьәлә математикадан һәм әйтәм, көтмәгәндә Салават абый ишекне ачып, Сабир чакырыгыз әле дип әйтсен, чыгып китерәм, директор пока дип. Шундый хыялларың да бар идеме? Шулайрак хыялланып утырайым үзенә күрә. Хәзердә бармы хыялларың? Хәзер бер әйбер сорыйм инде. Менә шушы күңел төшенкелегенә төшмичә, үземнең нәрсә теләгәнемне аңлап, алга барырга. Менә инде син әйткәнемчә үз югарылыгың алдың, шулай да сине бүгенге көндә татар эстрадасында нәрсә тотып тора? Танылуың бар. Материал яктан инде барысы да Аллага шөкер. Нәрсә тотып тора дип айгыр эш бит инде бу. Кеше нәрсә беләндер менә шул ук менә инде менә урамда йөри алмыйм бит инде. Хәрәкәтләнергә кирәк. Шушы шөгыль менә шушы эшем минем. Нәрсә эшлисең инде? Бүтән әйбер эшли белмим. Бүтән әйбер күңелгә ятмый. Кай вакытта энергетический арам, күстүнүләр туясың, ну нәрсә эшләргә? Алга барасың шушының белән, белгән һөнәрең белән. Миңа шулай диделәр. Язылган шулай сиңа. Вперед. Әйдә, вперед киттек. Җырлыйбыз алайса. Айда, татлы гөлем һәм шөкер итик. Әйдә, киттек. Айдар абый Тимербаев. Шушы ике җырга да клип төшердек. Хәзер җырлаячагына һәм алда аннан соң җырлаячакка. Матурларны күп күзләдем, ишеттем назлы сүзләр. Алданган татлы хискә, ят булган серле күзләр. Татлы гөлем син икән, назлы хисем син икән. Минем өчен яратылган сөйгән ярым син икән. Татлы гөлем син икән, назлы хисем син икән. Минем өчен яратылган сөйгән ярым син икән. Матур Вакытлы сөю хисенә ышанып тик тилердем. Татлы гөлем син икән, назлы хисем син икән. Минем өчен яратылган сөйгән ярым син икән. Татлы гөлем син икән, назлы хисем син икән. Минем өчен яратылган сөйгән ярым син икән.
Dünya gezip yürü tırgaş akıl kirdi miңada. İsim gitmek hazır birde yalqınılın qaraşlarına. Tatlı gülüm senike, nazlı isim senike. Benim için yaratılgan süygeniyorum senike. Tatlı gülüm senike, nazlı isim senike. Benim için yaratılgan süygeniyorum senike. Tatlı gülüm senike, nazlı isim senike. Benim için yaratılgan süygeniyorum senike. Tatlı gülüm senike, nazlı isim senike. Benim için yaratılgan süygeniyorum senike. Benim için yaratılgan süygeniyorum senike. Gittik. Mine Aygül nindigine bäxetli kişi bulmasın, baribir qoy vaqt kuyinasın da. Yo'q olanda kişi gel bäxetligine bulgan gel kuyingangina. Şiratlanıp bara bitin ol. Aq qara. Indi. Mine jiribız to'g'ri kelir. Şuşu so'rovga deb o'ylayman. Shukr etik shodlikda, sabr etik qayg'ida degan. Ketdik. Kişi ile dünyaga qışqırıp avaz sallar. Yaşavında yaşışul davul zaman isi gidip yuqbarga. Yaşlığı orta qolar. Kişi qoyadır şabar. Vaqt tuqtamay bara, neler bulasın, bari dile bir Allah. Şükür edik şadlıkta, sabır edik qaygıda, ömürler bitdi zütte. Bäxtli itlerge, kütkeni ko'ngillerini, bir tamşı suyu jiter. Şadlıkta, sabır edip qaygıda, ömürler bitdi zütte. Bäxtli itlerge, kütkeni ko'ngillerini, bir tamşı suyu jiter. Qışlar qaytqaş öyaga, moңlar tula uranga. Yazın qışlarday sayra, gözler kilesin uyla. Dişlerge bilmegen şan, iyge uylamay, iyigelik yolun sayla. Şükür edik şadlıkta, sabır edik qaygıda, ömürler bitdi zütte. Kütkeni ko'ngillerini, bir tamşı suyu jiter. Şükür edik şadlıkta, sabır edik qaygıda, ömürler bitdi zütte. Bäxtli itlerge, kütkeni ko'ngillerini, bir tamşı suyu jiter.
Дамир, кайда гына эшләсәң дә, әлбәттә, юлларыңда талантлы кешеләр очрап тора. Син аларны сайлап аласың, әйтәләр бит әле, сиземлелек, чутье дип әйтәләр русча, сиземлелегең бар синең. Шундый кешеләр күбрәк булсын, чөнки иҗатта ул бик җитеп бетми торган әйбер дияр иде. Бүгенге кич шундый рәхәт үтте, белмим башкаларның ничектер, ә мин синең белән күрешүгә, очрашуга бик шат идем. Рәхмәт килүең өчен, рәхмәт җырларыңны менә шулай бүләк итүең өчен. Шундый рәхәт һәм җайлы кеше менә шунысы шады миңа сездә әле. Кай вакыт була бит инде теге тапшыруларга киләсең, менә шулай итәргә ярый, менә шулай итәргә ярамый. Ә монда күңелең ничек тели? Дип рәхмәт. Чөнки кылана белмибез. Нинди бар, шундый инде без. Данир кергәч тә үзе дә шулай диде. Мин нинди бар, шундый инде кылана белмим диде. Мин дә нәкъ шулай. Менә шулай бер-беребезне макташып тапшыруны тәмамлыйбыз. Сәхнәдәш, Айгөл белән бергә.